Hayırlı irte, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Су буйлап Татарстан территориясеннән су юлы белән ашлык узату күләме узган ел белән чагыштырганда 3 мәртәбә арткан. Гаиләм, горурлыгым, Түбән Камада туган телне, гореф-гадәтләрне саклауга юнәлтелгән бәйге үткәрелде. Безнең гомер Казанда Мирас татар халык хоры үзенең 75 еллык юбилеен билгеләп үтте. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген көндез 13 градус жылы булыр дип көтелә. Төнлә әле салкынча нибары 4-8 градус. Җил төньяктан уртача тизлектә. Синоптиклар һава торышының начараюы турында кисәтә. Урыны белән -3 градуска кадәр кырау фаразлый. Бакчачыларга үсемлекләрне капларга, юлларда машина йөртүчеләргә игътибарлы булырга киңәш ителә. Казанда тарихта без излебез шәҗәрә фестивале узды. Җиңүчеләрне билгеләү тантанасында республика рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Фестиваль быел 6-нчы тапкыр үткәрелде. Бәйгедә барлыгы 150 гаилә катнашкан. Финалга чыккан гаиләләр сәхнәдә иҗади номерларын күрсәттеләр. Россия президенты Владимир Путин игълан иткән гаилә елында мондый фестивальләр гаилә кыйммәтләрен үстерү өчен аеруча мөһим. Тарихта без излебез фестивалендә беренче урынны Балтач районыннан Гаязовлар гаиләсе яулады. Икенче урында Менделеевск районыннан Кашаповлар, өченче урында Тәтеш районыннан Тимариннар гаиләсе. Алар 170 мең һәм 150 мең күләмендә призга лаек булды. Шулай ук финалга чыккан тагын 3 гаилә Лаештан Артемьевлар, Ширмешәннән Кәримовлар, Казаннан Гыниятуллиннар 100 мең күләмендә акчалата призлар белән бүләкләнде. Әлбәттә, безнең өчен гаилә ул төп байлыгыбыз һәм менә шундый конкурслар бик кирәк. Без горурланабыз, бу безнең нигезебез, бу безнең киләчәгебез. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Большое спасибо вот этим семьям. Большое спасибо за эти традиции. Яшел Үзән районында әйләнә-тирә мөхитне яхшырту дәвам итә. Парклар яңартыла, матурлана. Мирный микрорайонында фонтан ачылды, яңа эскәмияләр куелды һәм самокатлар өчен юллар ясалды. Шәһәрнең яңартылган паркларында рәхәтләнеп йөрер өчен җәйнең җылы көннәре алда. Алмаз Минхаҗев кечкенә улы белән биредә еш була. Хәзер алар сәнгать мәктәбе янындагы яңа паркны өйрәнә. Мирный микрорайоны халкы яңартылган паркка шат. Фонтан эшли, яңа эскәмияләр куелган һәм самокатта йөрү юллары барлыкка килгән. Все красиво. Барысы да матур, шундый эскәмияләр ясадылар. Тирә-юньне матурладылар. Хочется цветов. Миңа күбрәк чәчәкләр булуы ошый. Шулай ук Яшел Үзән шәһәрнең тагын да яшелрәк булуын теләр иде. 9-нчы лицейдан кафега кадәр майданчыкта үзгәреш көтә. Бу территориядә төзекләндерү эшләренең икенче өлеше май башында старт ала. Монда сулык амфитеатр булыр дип планлаштырыла. 2 теннис өстәле, таганнар һәм төрле үсемлекләр булачак. Яшь судно проектының төп илһамчылары Горький исемендәге суднолар заводы, тарихи Полукамышки кварталы һәм Идел елгасы. Аның авторлары паркның үзенчәлеге бар дип саный. Ул суднолар төзү белән бәйле шәһәр тарихын саклый. Яшь Каравел паркының икенче этабы төзелеше агымдагы елның 31 августына кадәр төгәлләнергә тиеш. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмәдинова. Районнарда бәрәңге утырта башлаганнармы? Чәчү эшләре буенча нинди хуҗалыклар алдынгылар сафында? Быел шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт тарафыннан нинди ярдәм биреләчәк? Бу һәм башка сорауларга җавап безнең сәхифәдә. Бу көннәрдә сабан культуралары 1 180 000 гектар мәйданда чәчелгән. Бу планның 66% дигән сүз. Әлеге мәгълүматны хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров җиткерде. Барлык муниципаль берәмлекләр белән видеоконференция режимында киңәшмәне республика рәисе Рөстәм Миңнеханов үткәрде.
Быйыл һава торышы шартлары аркасында Татарстанда бәрәңгене сыңгырак утырта башладылар. Бүген Чистай, Буа, Лаеш, Мамадыш, Опас һәм Ширмешән районнары бәрәңге утыртырга кереште. Яшелчә культуралары 365 гектар мәйданда чәчелгән. Бу планның 18% тәшкил итә. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Тәттеш, Лениногорск, Зәй, Буа, Мөслим районнары кыр эшләре буенча алдынгылар сафында булуын ассызыклап үтте. Опас районында Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә кече хуҗалыкларны һәм авыл территорияларын үстерү мәсьәләләре буенча зона семинарлары башланды. Пленар өлеш башланганчы Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Чабаров беренче эш итеп Лилия Зайнуллинаның теплица хуҗалыгында булды. Лилия ханым 2001 елдан башлап ябык грунтта яшелчә һәм 1 еллык чәчәкләр үстерү белән шөгыльләнә. Бүгенге авыл хуҗалыгы җирлекләренең гомуми мәйданы 6,5 гектар тәшкил итә. Узган ел 900 тоннадан артык яшелчә, шул исәптән 330 тонна кыяр һәм 571 тонна помидор үстерелгән. Мондый уңышка ирешер өчен хөкүмәт ярдәмгә килгән. Бір предпринимательнең чәчәк үстерү эше белән шөгыльләнгәннән статьясын укыганнан соң, әкрен генә инде чәчәкләр үстерү серләренә төшенеп карадык. Менә тәме белән яшим мин. Ниндидер акча эшләр өчен генә дә түгел, менә тормышны матур итеп яшәсен өчен, матур күренеш булсын өчен, менә яратып эшли торган эшем ул мин. Грант аттык, 3 миллион безвозвратный грант аттык. Була ел сайын безгә закрытый грунтка субсидиялар килә. Ел сайын май айында район авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар һәм шәхси хуҗалык җитәкчеләре җыела. Аларга авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләре, юристлар, банк хезмәткәрләре белән күзгә-күз очрашырга һәм үз юнәлешләрен авылда ничек итеп үстерергә кирәклеген ачыкларга кирәк. Аның формасы гаилә фермасы, кечкенә пекарня яки башка төрле кече предприятие булырга мөмкин. У программы нишек эшли. Бүген кооператив у ферманы төзи, таманы бирән арендага берәр теләүче авылда яшәгән кешегә. У ферманы арендага алып эшләячәк. Аның бүген ярдәме дә безнең 3 миллион сум иде аның хөкүмәттән ярдәм бүген көндә бу елга безнең 5 миллион хәтле күтәрдек. Без ул проектның киләчәге бар дип саныйбыз. Бүген көндә Кукма районы, Саба районы, Актаныш хәзер карап йөри у районга. У проект киләчәктә у проектны без саклап киләчәктә эшләтә дип планлаштырабыз. Марат Чабаров ассызыклаганча, быел шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәме 550 миллион сум тәшкил итәчәк. Авылда кече бизнесның үсеш дәрәҗәсе район башлыкларының нәтиҗәлелеген бәяләүдә элеккечә төп күрсәткечләрнең берсе булып кала дип ассызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. Программалар эшли, федераль үзәк программалары, Татарстан программалары авыл хуҗалыгына ниятләнгән. Аларда актив катнашучы. Бөтенесе тигез бер булып эшләмиләр, аларны тәнкыйтьләдек бүген. Аларга җиткердек. Халык канәгать түгел, менә бу мөмкинлекләр белән файдалана алмыйсыз дип. Без тагын да менә авыл хуҗалыгы министры белән, экономика министрлыгы белән, башкалар белән, район җитәкчеләре белән сөйләшеп, бу әйбергә игътибарны арттырырга дип сөйләшеп килдек. Киләчәктә дә ярдәмебезне киметмәбез. Кече бизнеска ярдәм күрсәтү йөзеннән шактый районнарда түгәрәк өстәлләр уздырылачак. 3 июньгә кадәр Балтач, Баулы, Әгерче районнарында әлеге мәсьәләгә кагылышлы утырышлар булачак дип көтелә. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Ашлык сыйфатын бәяләү үзәге филиалы Татарстаннан бертөкле ашлык ташуга югары ихтыяҗ турында игълан итте. Бүгенге көнгә 20дән артык гариза алынган. Тулырак алдагы язмада. Тиздән Триполи баржасында 2000 тонна арпа Әстерханга китә. Татарстан территориясеннән ашлык тияү күләме узган ел белән чагыштырганда 3 мәртәбә артты. Бер ай эчендә 96 мең тоннадан артык күчерделәр. Баржа рассчитана на 2000 тонн, на сегодняшний момент отгрузили 500. Баржа 2000 тонна ашлыкка исәпләнгән. Бүгенге көнгә 500 тонна инде тиялгән. Баржа Әстерханга, киләчәктә Владикавказга ашлык тия барачак. Владикавказдан Сауд Арабстанына һәм Мисырга китә. Ашлыкны тияп җибәрү алдыннан аның сыйфатын тикшерәләр. Ул таможня берлегенең дәүләт стандартлары һәм контракт шартлары нигезендә контрольдә тотыла.
экспорт өчен билгеләнгән ашлык чит илләр таләпләренә туры килергә тиеш. Шулай ук ашлык сыйфатын бәяләү үзәге филиалы лабораториясендә бөҗәкләр һәм толпаннар булуында тикшерәләр. Соңыннан исә химик күрсәткечләрне билгелиләр. Сейчас у нас отгружается пшеница. Хәзер бездә бодай тияле, анда төп күрсәткеч җепсел күләме һәм сыйфат. Моннан тыш ашлыктагы чүпне чистартабыз. Ашлык сыйфаты үзәге бәяләмәсе нигезендә куркынычсызлык һәм сыйфат сертификаты, ягъни ашлык җибәрүгә рөхсәт бирү турында карар кабул ителә. Чулпан Амири, Арина Рахматуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Югары Ослан районы. Минем гаиләм, минем горурлыгым дигән конкурс Түбән Камада 6-нчы тапкыр үткәрелә. Аны беренче балалар бакчасы оештыра. Ул туган телне, гореф-гадәтләрне саклауга юнәлтелгән. Быел бәйгедә 35 гаилә катнаша. Шуларның 11 финалга үтә. Финалистлар чыгышын бергәләп карыйк. Кара әле нинди матур бул яулыклары. Айшәгә әнисе әби бабалары турында сөйли, нинди кәсепләре булган, ничек көн күргәннәр. Әтисе дә кызын гаилә тарихы белән таныштыра. Бергәләп нәсел шәҗәрәсен төзегәннәр. Буыннар чылбыры өзелмәсен ди конкурста катнашучылар. Гаилә бәхет ашкашы. Айназ да жюри алдында чыгыш ясарга әзерләнә. Әбисе сандыгында нинди генә ядкәрләр кадерләп сакланмаган. Шуларның иң затлысы менә шушы алкалар. Хәзер ул 3нче буынга тапшырыла. Бу алкалар безнең гаиләгә кирәк. Иң башта дәвәдән киеп йөрде, аннары миңа бүләк итте. Мин үз чиратында кызым Инзиләгә тапшырдым. Минларны сиңа кызым, бәхет теләп бирдем. Минем гаилә, минем горурлыгым конкурсы беренче балалар бакчасында 6-нчы тапкыр үткәрелә. Соңгы 2 елда катнашучылар географиясе аеруча арткан. Якын тирәдәге шәһәр һәм районнардан да киләләр. 35 конкурсант арасыннан финалга 11 үткән. Төбәгара гаилә минем горурлыгым бәйгесе безнең балалар бакчасында 6-нчы мәртәбә үтә. Башта без аны муниципаль күләмдә, аннары инде 4 ел рәттән төбәк ара күләмендә үткәрәбез. Катнашучыларның саны елдан-ел арта. Финалга чыгучыларны 4 номинация буенча бәялиләр. Һәрберсендә 3 призлы урын билгеләнә. Шуңа да беркем дә бүләксез калмый. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. 2024 елда Татарстан Республикасында традицион мәдәният бәйрәмнәренең календарь графигі билгеләнде. Төрле милләт халкының милли бәйрәмнәре, рус халык бәйрәме, каравон, славян мәдәниятенең Иван Купала, Уяв бәйрәме, керәшеннәрнең Петрау, татар халкының Сабантой бәйрәме көннәрен экранда күрә аласыз. Казанның Ленин исемендәге мәдәни күңел ачу комплексында Мирас татар халык хорының 75 еллык юбилей кичәсе һәм хорның баянчысы һәм җитәкчесе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Наил Барыевның 85 яшьлегенә багышланды. Әлеге тамаша безнең гомер дип аталды. Кичәне хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Күпләрне бит җырлар очраштыра, җыр белән дус, иптәш табыла дигән шигырь юлларының тормышчанлыгын өлкән буында килләре мисалында расларга була. 60 елда бу хорга Сүрия мине алып килде, Суфия Шагиева хоры белән таныштырырга дип. Мин аларны ошаттым, алар мине ошатты. Шуннан бирле калып, мин 1960 елдан бирле бу дәрестә хорда баянист булып эшләгән кеше. Наил Мәсхуд улы Бариев Казан авиация заводының хезмәт ветераны, Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, сырның уйлап табучысы билгесе белән бүләкләнгән, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем йөртә. Бүгенге көнгә кадәр Наил Бариев Мирас хорының алыштыргысы, җитәкчесе һәм баянчысы булып кала. Менә бүген шунсы куанычлы. Безнең эшләгән эшебез туры килә. Менә милләткә нәрсә кирәк? Бездә алар бар. Менә һәрбер милләт, һәрбер халык милләт булып саклана. Аның әдәбияты, мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре тапшырылып килсә, бездә алар бар. Безне нәрсә сөендерә? Хәзерге вакытта татар хурларыннан хор кагыйдәләрен үтәп җырлаган хорлар бик аз,
Biz Аллаға шүкір аны саклый алдык. Матур юбилей бәйрәменә кадәр бик күп авыр һәм сикәлтәле юллар, иҗади торгынлыкларны, таралу, югалтуларны җиңеп, уңышларга шатланып, дәртләнеп, өметләнеп яшәүләрне үтәргә туры килә. Безнең йөзләгән хор бар иде Татарстанда. Һәрбер районда, һәрбер мәктәптә менә шундый хорлар. Шулар татарча җырлыйлар иде. Композиторлар шулар өчен әсәрләр язалар иде. Хоровой оешма бар иде. Наил абый гомер буенча тугры булды шушы хезмәткә. Бөтен милләтләр шунарга омтыла, чөнки күп тавышка җырлау ул бик матур бит. Күрәсеңме? Ул ниндидер теге ичке тойгыларны бөтенләй әйләндереп чыгара. 75 еллык тарихы булган әлеге хор республиканың мәдәни йөзен күрсәткән бер генә концертта да катнашмый калмый. Татарстандагы хор коллективлары арасында иң беренче булып татар халык хоры исемен яулаган коллектив тирә-якта үрнәк саналып сәхнә тота. Сәнгатьнең максаты ул халыкны тәрбияләргә тиеш. Әтияни үзенең баласын ничек иттереп тәрбияләп, аларны тормышта яхшырак юл күрсәтә, юлга чыгара. Хөкүмәт үзенең халкын үз баласы шикелле тәрбияләп, шул юлга бастырырга тиеш. Менә хәзерге вакытта бу әйберләр үзе күренә башлады. Өмет бар. Büyük şairimiz Габдулла Тукайның әйткән сүзләре искә төшә. Халык җырлары халкыбыз күңеленең һич тә тутыкмас вә күгәрмәс, саф вә раушан көзгесөдер. Мирас кебек хор төркемнәре, җыр, бию, музыка ансамбльләре халык күңелен, хәтерен, тарихын саклаучылардыр. Халкыбыз иҗатының бай хәзинәсен армый-талмый пропагандалый, милли сәнгатебезне саклау юлында бәрәкәтле һәм изге эш алып бара. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Интернетта бар да бар дип әйтергә яратабыз. Начары да, яхшысы да. Андагы кыска һәм оста итеп язылган мәгълүмат ничек туплана? Аларның дөрестлегенә инанып буламы? Әлеге һәм башка сорауларга төгәл җавап табу өчен без бүген студиягә заманга яраклы мәгълүмат туплау белән шөгыльләнүче өр-яңа Рувики интернет-энциклопедиясе хезмәткәре Рөстәм Гатауллинны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Hayırlı gün Rüstem Efendi. Hayırlı gün, hamıhıl. Biz kitap kona tugul internette bilim çeşmesi boğan zamanda yaşayız bugün, değil mi? Şundan da bilim günle barta, saatler barta, elektron ensiklopediyalar bunlar da var idi. Mene siz hazır işleytirgan ensiklopediya onlardan nersesi bilen ayrılar hem gümmen. Nerse degen söz ol. Rukiviki degen sözünün altında nerse yatağı demek çoğam sizden sorayım. Rahmet harabı için Rukiviki tugul Ruviki. Ruviki. Ne kurasın mı? Hele eğitirge de iğrenmeyen bizim. Ruviki o yanı internet ensiklopediya, global internet ensiklopediyanın Rəsəy müxətinə başqa sıqqan Rəsəy serverlərində həm Rəsəy təqlimatına yaraşlı uyuşturulğan yanı internet ensiklopediya. Моңарчы булган энциклопедияларда һәр кем үзенең теләгән кадәр белеме белән уртаклаша аладыр, һәм шул ук белемне аннан ала аладыр. Менә шул принципларында сезнең бу яңа энциклопедияда сакланачакмы? Тап шулай, бында безнең яңа интернет энциклопедиялар шулай ирекле, һәр кем үзе теләгән мәгълүматты индерә ала. Инде яңа асыш дип әйтәм, яңа юнәлеш элекке гадәти булган гыйльми энциклопедияларда кулланылган мөхәррирләр һәм экспертлар, белгечләр, галимдар да ялы битле, улар инде тикшереп мәгълүматтың сифатын һәм ысын барлыгын, дөрестлеген исбатлап махсус тамга куйган. Электрон энциклопедияның төп максаты бит халыкка якынайту, билимне халыкка якынайту дип бирелгән баштан ук, иңелек башлаганда ук. Хәзер менә бу яңадан кайту булып саналамы? Сез әйттегез, менә галимнәрнең эшләрендә файдаланачакбыз дип, аларның нигезләнәчәкбез дип. Әллә ул яңадан һәр кем үзенең мөмкин булган кадәр белемен һәм яза аламы менә бу сезнең яңа энциклопедияга?
Әлбәттә, шундый ук тәгълиматта, шундый ук нигездә эшләнелә, һәркем үзе белгәнде бастырылган авторитет, абруйлы сыгынакта бастырылган мәгълүматларга нигезләнеп, шулай ук үзенең мәгълүматын интернет-энциклопедияга куя ала. Ысынлап та был интернет-энциклопедияның максаты инде халыктарның телде куллану мөхитен киңәйтү. Инде екмәткеһе өсөн мөхәррирләр яуаплы була инде. Моңарчы булган мәгълүмат күчә дип әйттегез сез, әйме? Тулысынча күчәме? Мәгълүмат гыйлем бит ул рухи байлык. Оны күпме тараткан һайын ул арта гына бара. Төп йорттан глобаль интернет-энциклопедияны Рәсәй халыктарындагы телендәге мәгълүматты без тулыгынча күчереп алдык һәм уны көчәйтү, яңарту һәм тулыландыру өстендә эшләйбез. Соңгы вакытта ялган мәгълүмат дип әйтәбез инде без, әйме? Фейк дип әйткән сүзләр бар инде аның, әйме? Менә бу әйберләрдән котылу өчен эшләнәме бу сезнең яңа электрон энциклопедия, әллә икенче төрлерәк максаттан чыгыпмы? Төп максат безнең әлбәттә телде куллану мөмкинлеген киңәйтү. Һәм дә уның сифатын һәм дөрестлеген гыйльми яктан нигезләнүен тәэмин итү. Хәтерем ялгышмаса, сез быел эшли башладыгыз ел башыннан, әйме? Яңа энциклопедия. Рәсәй халыктарындагы бүлектер безнең декабрьдә ачылды, ноябрьдән соңгы көнендә безнең башкорт, татар бүлектәре, зур бүлектәр ачылды. Уннан декабрь уртасында бер төркем ачылды, һәм менә апрель башында тагын бер төркем ачылды. Бүгенге көндә асык ирекле бүлектәр 19, Рәсәй рус телендәге бүлек менән бергә 20 һәм тагын Таулы Марыйдарның теле буенча әзерлек эшләре бара. Һәр кайсында администратор билгеләнгән булып чыга инде, әйме? Безнең бүлектәге администратор дип аталмый, алар мөхәррирләр дип атала. Әлбәттә, администратор хукуктары, уларның хукуктары киң. Рәхмәт, кулланып яшәгән язсын, телебез байлыгы тагы да артсын. Амин дип бергәләп эшләргә насыйп булсын дип әйтәбез бу чиракта. Амин дип кенә әйтергә кала, һәм эфиргә чакырганлыгыгызга рәхмәт. Исәнлектә күрешик. Исәнлектә күрешик, сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүгенгә яңалыклар чыгарылышы тәмам. Без саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Арзан айды сүзләр. Гүя томан, гүя рәшә, гүя күләгә. Әшін шигыр Тукайдагы сыман, тишек үпкә белән түләнә. Кым шикелле әрсез иреннәрдән нинди сүзләр шытар үлгәндә, чын шигыр ул җәдилдәге кебек баш бәясе белән түләнә. Учлап шигыр эләшәләр. Һәрбер кулда купшы гөлләмә. Әшін шигыр туфандагы сыман сәрелүләр белән түләнә. Хан йортының капкасына шакып, кемнәр үлемсезлек теләнә. Чын шигыр ул мәдәристәгечә сукбай гымыр белән түләнә. Ялгыш кына, соңгы сулыш диеп, кәгазьдәге изне изгәндә, чын шигыргә әверелә шагыйрь, онытылу дигән үзәндә.